Бу көнне мәдәният йорты бинасы балаларның шат авазларыннан, төрле яктан ишетелгән җыр моң тавышыннан яңгырап тора иде. Мәдәният йорты сәхнәсендә 300-дан артык бала чыгыш ясады. Алар җыр, нәфис сүз, бию жанрлары буенча үзләренең чыгышларын тәкъдим иттеләр. 2024 фестиваленә быел аеруча югары дәрәҗәдә әзерлек белән әзерләнгәннәр. Безнең инде сайлап алу турына безнең 500-гә якын бала килде. Шуның да иң-иңнәрен без сайлап алдык гала концертка. Бүген менә безнең район мәдәният йортыбызда шушы фестивальнең гала концерты уза. Монда бүгенге көндә 300 бала катнаша. Biz indi Баланны авылыннан килдек. Безнең инде бүген 2 кызыбыз, Кашифразова Алиса һәм Хасанова Ясилә дуэт җырлыйлар. Алар инде кичкенәдән җырлап килделәр, яшь бүреләрдә дә катнаштылар, созвездиедә дә катнаштылар, ел сайын катнашып киләбез. Мин һәр елны катнашырга тырышам. Мин курыкмыйм сәхнәдә җырларга. Чөнки мин бәләкәй чактан җырлыйм. Тамашачылар һәр баланың чыгышын көчле алкышлар белән кабул итте. Район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова чыгыш ясаган балаларга, аларның җитәкчеләренә һәм әти-әниләренә рәхмәт сүзләрен белдерде. Бүген сез менә шушы сәхнә дигән изге могҗиза менә шушы мәйданга чыгып, үзегезнең мәдәниятта җырга, моңга беренче тәүге адымнарыгызны ясыйсыз. Бәхет түгелмени бу? Чын мәгънәсендә бәхет. Чөнки безнең менә шушы үзебезнең талантларыбызны үстерергә бөтен мөмкинлекләребез бар. Балалар шулай ук район башлыгы Альберт Хуҗинның да катлауларын кабул иттеләр. Бу көнне сәхнәгә күтәрелгән һәр бала җиңүче иде. Без Күбәк авылыннан килдек. Без 2-3 ел уже катнашабыз йолдызлыкка. Без рәхәтләнеп биебез, безгә бик ошый, күп урыннар алабыз. Без Муслим Нуры ансамбле чыгыш ясау җиңел дә, җайсыз да түгел иде. Бик кызык, рәхәт булды. Муслим Нурын без җитәклибез иде. Айгөл Рифовна, ул да минем укушым. Бу кисендә бер-беребезгә терәк булып эшлибез. Әлбәттә инде созвездие бер караганда зур бәйрәм шикелле. Шул бәйрәмнең медальнең икенче арты булган шикелле. Бик күп хезмәт, бик күп тырышлык тиясе килә, чөнки быел безнең әле Муслим Нуры оешканына, быел гына оешты. Миннән дә күпчелек балалар безнең 1-нче класс балалары, мәктәптә дә 1-нче класс балалары. Biz үзебез Муслимнән, без инде уже пирамидага да үттек, без уже беренче тапкырына чыгыш ясамыйбыз. Безнең бию веселый перепляс дип атала. Берсеннән-берсе мотор, зауыклы итеп тегелгән костюмнар балаларның чыгышларына тагын бер зур ямь өстәде. 5-6 март көннәрендә районда созвездие йолдызлык фестиваленең зона туры узачак. Әлеге чарада катнашучы балаларга да уңышлар теләп калабыз. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.